Assalamu alaykum muhtaram millettaşlar. Bugün yakşembe, hem biz her vakıttaki şavatına dağımında halkımız tırmışında bulgan kay bir mühim vakikalarını barlarız. Milletini halık bularak onun danlıklı ul hem kızları tanıta. Şundı şəxslərimizin birisi Tatarstanın halık yazışısı Fenis Yarullin. Bu yıl ona 80 yaş tulgan bolar idi. Onun yübileyi unayından Rusiyanın kub günə tibəklərində şıraşular uza. Moskovanın Tatar Mədəni Üzəgindəki İskalu kişəsində onun xatını Nursiya xanım da qatnaşdı. Şıraşı mizgillərindən bizinin video yazma. Şora Fenis Yarullin'in yaş çağın ауылдағы тұрмышының bir күнін сәхнәләштірілген чығышпен башланып кетті. Бұл кешені тағын да жанландырып жіберді. Тамашашылар татар халқының бийік ұлы білен шын көңілден ғұрурланып отырдылар. Исен болса, бұл Фенис Yarullin'ға 80 yaş тулған болар еді. Фенис Yarullin 1938 жылда Татарстан Республикасының Баулы районы Қызылгар ауылында туа. Яшы жеткәш армия сафларына алына. Мында ул жеңіл атлетика белән шөгыльләнә башлый, ләкин бу кызыксыну күңелсез төгәлләнә. Умыртка баганасын имгәтә. Хастаханәдә яткан шакта Фенис Yarullin шигърият белән ныклап кызыксына башлый. Кичә барышында аның тормышының һәр этабына тукталыш ясалды. Артистлар өчен дә бу бик зур җаваплылык иде. Фенис Yarullin'ның җырларын репетицияларда җырлыйбыз, өйрәнәбез. Ошый шигырьләрен укыганда кичәгә аңлатып бетермәслек иште ниндидер хисләр туа. Шараны ұйыштырушылар Фенис Yarullin'ның хатыны Нурсия ханым, һәм Мәскәү өлкәсе татар мөхтәрияте җитәкчесе Фәрит Мөхтәсәров. Нурсия ханым Фенис Yarullin белән кулга кул тотынып яшәделәр. Үзен ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышлый. Ә кичәгә килгәндә Татарстан Республикасының халык шагыйренә багышланган бу шара Мәскәүдә мондый масштабта беренче тапкыр үткәрелде. Мондый кишәләр һәр язучысын кирәк нәрсәдер, чөнки бу бит язучыны таныту кишәсе дигән сүз мондый юбилей кишәләре. Ондай кишәләр булган чакта бит күбрәк Мәскәүдә дә танылар, башка җирдә. Аның гомумән йөрмәгән кеше өчен мондый кичә бигрәк тә кирәктер. Йөргән кеше бит үзе бара, үзе очраша, үзе оештыра. Фенис Yarullin'ның иң танылган җилкәннәр җилдә сынала, кыйгак-кыйгак каз кычкыра, чәчәкләр моңы кебек повестьлары, һәм жан авазы тормыш агачы дигән шигъри әсәрләре күп телләргә тәрҗемә ителә. 1978 елда авторга Татарстан Республикасының Муса Жәлил исемдәге дәүләт премиясы тапшырыла. Ә 1995 елда Фенис Yarullin Габдулла Тукай исемдәге дәүләт премиясына лайык була. Ул безгә нәрсә калдырган? Үзебезне нык булырга, үзебезгә ышанырга, үзебезнең инде ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләрне югалтмыйча, үзебезнең телебезне югалтмыйча, алгыга карап яшәргә, гомумән батырча, матур итеп, горур булып яшәргә кирәк. Чарада шагыйрьнең шигырьләре укылды. Тамашачылар тарафыннан ул бик яратып кабул ителде. Ә ахырда туган тел җыры башкарылды. Нина Газалиева, Инсаф Абдулла, Татарлар, Мәскәү. Һәр халык үзенең телен һәм гореф-гадәтләрен саклаганда гына үзенчәлеген югалтмый, милләт буларак сакланып кала ала. Әмнә төмәннең этнос үзәгендә гыйнвар аеннан ана телен өйрәнү мөмкинлеге юк ителә. Россия халыклары мәдәнияте программалары ябыла. Ә бу 20 ел дәвамында балаларның ана телен өйрәнү мөмкинлеге булган үзәктә телне бүтән өйрәнмәячәкләр дигән сүз. Татар халкының теле мәдәнияте дәресләре үткәрелгән сыйныфлар яңа елдан соң буш тора диярлек. Гыйнвардан алып февральгә кадәр дәресләр бөтенләй үткәрелмәгән. Этнос үзәге төмәннең 3 мәктәбендә, шулай ук 2 филиалда татар халкының мәдәниятенә, теленә өйрәтүче 10 төркемне ябарга мәҗбүр булган. Шәһәрнең мәдәният департаменты программаны финанслаудан туктаган, чөнки бу программа учреждение бурычларына туры килми икән. Телләр өйрәнү ул мәгариф һәм иҗтимагый оешмалар бурычы дигән җавап алганнар. Если раньше у нас была образовательный, мы были в образовании, как бы и там был образовательный возраст, и язык являлся как бы основным направлением деятельности, то сейчас, перейдя в сферу культуры и искусства, мы понимаем, что не только должен быть язык, но и должна быть и литература, и ИЗО, декоративно-прикладное искусство,
тот же самый хореография, где дети бы ознакомились в комплексе со всей многогранностью татарской культуры. 1995 жылда этнос төмәннең татар җәмгыяте сорауы буенча барлыкка килде. Яңа үзәк балаларны ана теленә, мәдәниятенә, йолаларына өйрәтә башлады. Дәресләр үзәктә генә түгел, мәктәпләрдә дә алып барылды. Татар этномәдәни компонентлы бердән бер мәктәп булган Төмән шәһәре өчен этнос үзәге бер йотым су кебек иде. Этнос было учреждением, которое объединяло многие народности. Мы проводили совместные праздники, проекты, городские конкурсы, где участвовали дети разных национальностей. 2018 елда этнос үзәгендә бары 3 милләт вәкиллеге генә калды. Татар, әрмән һәм рус гыйнвардан башлап аларны финансламый башладылар. Уку елы уртасында балалар белемсез, укытучылар эшсез калды. Без эшсез калгач, инде менә 3 ай я эштән бөтенәшәү китәргә туры килә. Инде менә белмибез, менә шундый аңлаешсыз нидә калдык. Үз сорауларына җавап табар өчен укытучы Төмәннең мәдәният департаментына мөрәҗәгать иткән. Алар миңа әйттеләр, сезнең сәгатьләрегезне беркем дә алмады. Аларны сездә теге кыскарту нидә булмады, сокращение имеруче әйткәндә, сезнең булган сәгатьләрегез алар бар. Димәк, сез дөресен әйткәндә, менә иртәгә чыгып үзегезнең эшегезне дәвам итә аласыз дигән менә шундый миңа хат язып җибәрделәр. Әмма башка юнәлеш буенча укытырга туры киләчәк. Этнос үзәгенә һәм милли иҗтимагый оешмаларга укучыларның ата-аналары тарафыннан шикаятьләр килә башлаган. Халыкның моң зарларын ишеткәч, март аенда татар халкының мәдәнияте дәресләрен кайтаралар. Мәдәният департаменты белән килешеп эшләнгән экспериментал программа 6 өлештән тора: тел, бию, театр, рәсем, гамәли сәнгать һәм җыр. Телгә вакытның нибары 20% гына кала дигән сүз. 3 айлык курсларга 6 төркемнән 4-се генә кертелгән. Күбесе татар телен белмиләр, татарча сөйләшмиләр. Кызганычка каршы алар тел белгечләре түгел. Алда бит бу блокларны бер татар теле укытучысы гына алып бара иде. Укыткан иде, чөнки ул бердән программа булган. Бу программа мәдәният департаментын канәгатьләндерсә дә, укытучылар, балалар һәм ата-аналарның мәнфәгатьләрен кайгыртмый. Яңа форма барлыкка килгәч, балаларның уку теләге кимеде. Укучылар саны һәм татарча шигырьләр генә сөйли башлады, ди этнос үзәгенә 2 баласын йөртүче Эльвира Андреева. Мы пришли на татарский язык. Мы хотим изучать именно татарскую культуру, татарский язык. Понимаете, танцы – это хорошо, рисование – это тоже хорошо, но нам оно не нужно. Если мне надо будет, я пойду отдельно. Ата-аналарының теләкләрен искә алып, этнос үзәгенең коллективы мәдәният департаменты имзалаган модуль программасын үзгәртә. Яңа уку планы турында җыелышта сөйләшәләр һәм барлык модульләрнең укытучысы бер булырга тиеш дигән карарга киләләр. Укытучылар, әти-әниләр дә бер фикердә: татар халкының мәдәниятен өйрәнүне беренче итеп телдән башларга кирәк. Беркемне дә эштән азат итмәдек. Этнос үзәгенең инде 52 директоры Александр Градусов килеп чыккан хәлне әнә шулай аңлата. Мәдәният департаменты һәм балалар теләгенә туры килгән уку методикасы буенча дәресләр агымдагы елның сентябреннән башланыр дип фаразлана. Төмән шәһәренең мәктәпләрендә татар халкының мәдәниятен өйрәнү факультативларын кайтаруны җирле хакимият ата-аналардан күп санлы гаризалар килсә генә уйларга әзер. Роза Дятулина, София Хайрулина, Татарлар, Төмән шәһәре. Соңгы елларда татар авылларын барлауга зур әһәмият бирелә. Бу эшкә безнең программа гаять зур өлеш кертә дисәк дөрес булыр. Һәр сәяхәтебез үзәгендә татар авыллары яшәеше һәм язмышы. Хәзер без сезне Әстерхан өлкәсендәге Канга авылына алып барырбыз. Аның белән Гөлия Садыкова танышып кайтты. Әстерханда 80 меңгә якын милләттәшебез яши. Халык саны буенча алар 3-нче урында. 17 татар авылы бар, һәрберсенең үз тарихы, яшәеше. Әстерхан өлкәсенең иң зур татар авылы Кангада без. Әлеге саланың инде 230 еллык тарихы бар. Бүген биредә 12 меңгә якын кеше гомер кичерә. Авыл белән танышуны без җирлек башлыгы белән очрашудан башладык. Татарстаныбыздан әллә кая еракка киткән кебек тә түгел. Рәхәтләнеп, соф татарча әңгәмә кордык. Бабам, мамам, әнем ягыннан Канга авылныклар. Әтим безнең районнан Картузан дигән авыл бар, әтим аннан.
Алим Кангадаңызы. Біз енді манда Бештөбеде тудым, анда шол тұрып, бітірдім институт, школыны бітірдім институтыны, өз еліме, өз ауылыма шлеп, жетсем өзім пенсияма хайыры білен, халығыма айтып, мына шлеп, шлеріні қалдырып кетсем, мына шолына бек дәбілет болыр еді. Ауылның тарихы білен де қызықсында, ғымымен мұнда естеліклеріні сақлауға бек жидді қарайлар. Қанға ауылы турында китап та шығарғанлар. Қанға деп айтабыз, татарында, орыс тілінде Сары Кучерганов деп айтылды. 1788 жылы бұл ауылға келіп шыққандар переселенцы, татары, Сырызанской губернии, город Касимов и Сказанской губернии. Бізді бек тамында зор ауыл. 6700 артығы білен кіші. Мына біздің ауылға қосылған таңында бірінші ауыл. Бештөбе деп айтамыз ауыл. Поселок Трусово қосылды біздің қанғаға, мына ауылымызға. И Кілдірміш деген ауыл бар. Общий численность болып шыға 11672 кіші. Шәһәргә якын, халык қалаға барып эшли, кемдер мал асрый, кибет тотучылар да күп, бакчачылык белән шөгыльләнәләр, кыскасы авылдан яшьләр китми. Ике мәктәп, өч балалар бакчасы бар. Мәктәпләрдә татар теле дәресләре юк, факультатив буларак алып барыла. Балалар бакчасына да сугылдык. Әлеге бакчага 150 бала йөри. Төрле милләт программа русча алып барыла. Татар төркемнәре юк, ләкин милли рух бар. Татар биюләрен бийләр, җырлыйлар. Туган якой ул Тотам туган як, ингозель газиз яко, туган як. Ну, иретерге юк мына специалист. Специалист булса да, бездә юк мына ишкәтем урша икәндә юк ставка. Мына музейлар да ясадык, мына Кулшарифында салып куйдык, күрсәттек, балалар белә, зур балалар беләләр барсын, бераз менә инде приобщаем дигәндә, шу балалар күрсен, зат әйтсен, белсен. Ну, конечно, эс. Ну, нельзя тебе этим. Конечно, ирете башла сак, бреде харшка килмес. Хуанрлар гына. Әмінсі Қанға ұлының мәдәниет йұрты балаларының концертқа әзірләну мезгілі. Ғымымен береді әр кіші өз тілеген шығылын таба. Әміне бұй ішіклер артында китапхана орнашған. Әйдегіз кіріп, тонышып шығық әлі. Китапхана бай татар китаплары да жетерлік журналлар алдыралар. Әбіз өз ширатыбызда жерлі шағырәләрі Сүйінбике Измайловының жиынтығы хәм ижаты білән таныштып. Сүйінбике апа біздің местная поэтесса. Она у нас работала в нашем Доме культуры. Когда вышла на пенсию и даже до пенсии, начала писать стихи. И особенно мына матур бір заты бар, шағыры бар қанға турында. Туған авлым менім қанғам. Васуларым, арба юлларым, синде үсті менім яшлік гілім, ялқымнаған сырлы ойларым. Қанғам менім, сенің үзге жерде асыл тамырларым яшасын. Қанғада әр кіші өз тұрған жерін яратып яши. Оның өсіші келешегі үшін шын көңілден қойғыра. Мәселен, Динара ханым клубта тотар тілі түгәрегін ашарға тілей. Сейчас для меня огромная проблема, что я не могу найти руководителя татарского языка. К моему огромному стыду. Я сейчас говорю по-русски, потому что с нами не занимались в семьях. В основном, конечно, есть семьи, где поддержат все. У нас семья, где разговаривали по-русски. Понимать понимаю, как та собачка, которая понимать понимает, а сказать красиво, литературным языком, красивым татарским языком мы, к сожалению, не можем. И не можем похвастаться тем, что наши дети могут это делать. А очень хотелось бы. Бик яратам. Бик яратам. Мында тудым, мында шлим, мында мен балларым оқылар, мында киауға чықтым, бетін гөмірім, мында ауылда. И никуда не собираюсь. Әр кішіге өз туған жері қадірлі. Әшул жерде түпленіп қолғанлар, айруша, бәхетлі. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Қанға ауылы, Әстерхан. Татарстан Язушылар Бірлігінің Туқай клубында Татарстан Республикасының атқазанған сәнғат шілікісі режиссер Ақтам Зариповның «Шырсыз шырыбыз» физиологиясынан һәм «Үміт болсын юлдашын» китапларын оқушыларға тәқдим ету кешесі ұзды. Халқыбыздың көрнекті шәхісләре қатнашындағы кеше түрлі уақиға естеліктері документаль һәм телевизион фильмдардан үзіктер білән үріліп барды.
Татарстан телевидениесінің танылған режиссері Әхтәм аға Зарипов білән ұшырашуыны біз де иқтибарсыз қалдырмадық. Режиссер хизмәте штучный. Олар компоновщиклар. Компоновать итүзе дә осталық керек. Әйтик, жүкне әйбәт итеп төймәсән, қыйла, көлтә төшүп бара, пишән қыйылып бара, салам төшүп қалып бара. Ағашта шулай юк. Шуңа күрә компоновать итүге дә осталық керек. Әхтәм Зариповның иҗат кешесе Яңа гасыр телеканалындагы Ватандашлар циклыннан режиссер турындагы фильм белән башланып китте. Тамашачы 25 минут дәвам иткән документаль фильмны бер тында карады. Әхтәм абый саллы да, дөньяны күргән дә, дөньяның ачысын да, төшесен дә, шунысын да әйтергә кирәк. Ике гасыр яшибез бит инде. Ул сугыштан соңгы елларны да, бүгенге сөкүнне дә, әйбәт, социализм чорында ул барысында билеп һәм бик каты рушә итеп әйтсәк, зур багаж белән язылган әйбер. Ә андый бер укучысын таба. Аның һәр җөмләсе, һәр әйтер сүзе уйландыра торган, чынлап та хикәяли торган, халыкка барып җитә торган менә шушындай язылган. Бүген Әхтәм абый тамашачылар хызурына «Шырсыз шырыбыз» физиологиясыннан һәм «Өмет булсын юлдашың» дип исемләнгән ике китап тәкъдим итте. «Шырсыз шыр» – «Тутырыксыз шыр» дигән сүз. «Тутырыксыз» – аның нәрсә икәнен аңламаслык. Безнең бит инде Россиядә «Я реформа, я революция» буталышлар булып кына торды. Физиология – ул тормышның, яшәешнең формасы дип әйтим, рәвеше дип әйтимме. Шуңа күрә мин шулай дип атадым. Монда чөнки минем бу китапта язучылар, артистлар, яшәү, музыка буенча мәкаләләр, театр буенча мәкаләләр, кыскасы физиология. Өмет булсын юлдашың китабында исә Әхтәм абый куйган фильмнарның сценарийлары белән бер рәттән яңалары да урын алган. Яш режиссерларга фильм төшергә теләүчеләр өчен менә дигән тупланма. Үткәннәрне онытмыйча, киләчәккә өмет белән карарга өнди күренекле шәхес. Рәхәтсез узган көнем булмагандыр. Мин уйлыйм, репетиция үзе бер рәхәт, язып утыру үзе бер рәхәт, артистлар белән эшләү үзе бер рәхәт, фильм күрсәткәннән соң тамашачы белән очрашу үзе бер рәхәт әйбит. Мин гомерем рәхәтлек белән узды дип әйтер идем. Һич тә газаплы көннәрне менә карап нитәсе килмәк. Йөргән чакта каңгырау гөл. Бүләк иткәннәре истәге. Намус, Хаҗи әфәнде иләнән, Җомга көн кич белән, Ташкыннар, Әхтәм Зарипов кырыклап әсәр спектакльне телевизор экраннарына күчергән шәхес. Әхтәм абый бу катлаулы эшкә беренчеләрдән булып алына. Декорациялар, актерлар сайлау, алар белән эш итү, сценарий, режиссура, телевидение архивларында ул калдырган мирас әһәмиятле урын алып тора. Менә телевидение дигәндә иң беренче Әхтәм абый күз алдына килә. Ни өчен дигәндә, без аны бик яратабыз менә, бөтенебез дә менә бергә эшләгән кешеләр. Хәтта без аның белән бер бүлмәдә утырдык бит. Ул килеп керсә, ишек ачып, барыбыз да җанланып китәбез. Ул менә үзе бер театр иде ул, Әхтәм абый. Әхтәм абый белән миңа бик зак эшләргә туры килде. Ләкин иң башта шунысын әйтим әле, Әхтәм абый килгәндә мин инде телевидениедә эшлидергем һәм шактый эшләгән идем инде. Мине ул килгәчтеннән Әхтәм абыйга режиссер ярдәмчесе итеп күчереп куйдылар. Менә шуннан бирле без аның белән озак еллар эшләдек. Без хәтта бергә эшләмәгән чоракта да гомер буена дус булдык. Чөнки мин Әхтәм абыйны иң беренче яратам дөрес сүзле, хак сүзле булганы. Ул бик таләпчән һәм шул ук вакытта кычкырып эшләми торган режиссер. Ул сиңа менә болай кискен генә әйтеп әйтә, таләп итүе шул аның. Һәм инде аның менә шу кискен әйтүеннән ниндидер бер энергия керә, шул энергия трансформироваться иттереп, образны үзеннән үзе экранга бирергә менә шулай иттереп этәргеч бирә торган иде. Кичәдә Әхтәм Зариповның курсташлары, данлыклы Щепкинчылар да катнашты. Камал театрының күренекле артистлары яшьлек хатирәләрен барлады. Әхтәм ул менә дигән артист иде. Үзе инәт кенә театрдан китеп барды. Ни өчендер режиссерга телевидениегә
ул күрәсең ти анда лидерлык бар. Теге кемгәдер буйсынып кына роль көтеп ятасы килмәгәндер. Үзе рольләр биреп, үзе эш алып яши торган менә шундый лидер кеше ул. Кешенең таланты аның хезмәтенә бәйле. Без хезмәт белән үскән кешеләр. Барыбызны да, кемне генә карасаң да, менә хәзер шул безнең Шипкинсе дип атал. Шипкинсе дигән сүзне мин яратып бетермим үзем. Без инде хәзер шуңа күнеккән булсак та, без татар артистлары. Әхтәм Зарипов халкыбызга тугры хезмәт итә торган, иҗаты белән әдәби-мәдәни тормышына зур өлеш керткән шәхес. Роза Дятулина, татарлар, Казан. Американың Майами шәһәрендә 2018 елның беренче сабан тойы узды. Байтак штатлардан милләттәшләребез җыелып күңел ачтылар анда. Бәйрәмдә Татарстан Республикасыннан кунаклар һәм сәнгать әһелләре дә катнашты. Әлеге күркәм вакыйга хакында безгә Америка Кушма штатларында гомер итүче милләттәшләребез видео язма әзерләп җибәрделәр. Рәхим итеп карагыз. Сабантуй Пати in USA, ягни татарша әйткәндә, Америкада узучы Сабантуй бәйрәменә бер-берсе белән очрашуга сусаган 100-дән артык милләттәшебез җыелды. Флорида, Бостон, Чикаго, Нью-Йорк, Орландо, Питтсбург, Төньяк Каролина һәм башка яклардан килгән татарлар бу көнне рәхәтләнеп күңел ачты. Әлеге Сабантуйны оештыручылар Екатеринбургтан 11 ел элек Америкага күченгән Ирвена Херман һәм аның ире Крис Херман. Без просто решили попробовать Итарья и Эльмира Хакимзянов. Без знаний, шляп жигет, мистер Тамада Америка, татар Тамада Америка, Мунда Кильген, и помог безге организовать. И он, конечно, помог безге еще компании. Мугуна Берге, Берге Рашип, Жилышип, Бейрем, Бормза Бергекеле, Ашурашу Урна, Улашу Урна, Хэм Алу Урна, Инде, Зуша Хармерде, Долгар Тиев, Шекер, Болшу Курдаба, Безе Токарла, Токарлана Бергенна, Шуна Тангайри, Безе Саба Кулага, Карнанлара, Кинде, Бошканеле, Тангайкеле, Олардала, Бектаза, Кулаба, Сапорбио, Сапорбио, Шыннан да Сабантуй бар милләтләрне берләштерүче бәйрәм. Ирвенаның ире Крис Америкалы булса да татар бәйрәмен хуплый, оештырырга ярдәм итә. Starting last year I was able to help contribute to make the day a special day by providing sound equipment and it was just nice to be a part of the last year. This year it's really great and really special to be able to come back and meet and see so many of the people that I met last year for the first time. So Сабантуй is very important to me and very special to me not only because represents a significant celebration of the culture of my wife, but it will be the foundation of many parts of the, I guess, the upbringing that we give to our daughter and share with our family in many years to come. So very special to be a part of this for the second year in a row. Чит илләрдә яшәүче татарларның Сабантуй бәйрәменә Татарстаннан сәнгать әһелләре дә килә. Алар тарихи ватан белән тоташтыручы күпер булып тора. Без инде үз Татарстаннан килеп, үзебезнең чиратыбызда җырларыбызны шушы һәр бер милләттәшебезгә җиткерергә. Алар инде безнең белән рәхәтләнеп кушып җырлап утырдылар. Әлбәттә күңелле, әлбәттә менә шушы горурлык хисе ул арткандан арта миңа калса, менә шушы хисләрне горурлык хисен түкми, чәшми киләсе буынга җиткерү ул безнең иң төп бурычыбыз һәм төп миссиябыз. Миңа калса, Майамидагы һәм гомумән Америкада яшәгән татарларыбыз, милләттәшләребез, алар шушы бурычны үтәп баралар. Бик яхшы. Җыр моң һәм күңелле биюләребез белән үрелеп барган Сабантуй бәйрәме ярышларсыз да үтми. Аларда олысы да, кешесе дә катнаша. Майамидагы Сабантуйга ашсу остасы Резида Хусаинова да чакырулы иде. Ул милләттәшләребезгә милли ризыкларны пешерү буенча осталык дәресе үткәрде. Ә
Америка Кушма Штатларында яшәүче татарларның планнары да зурдан. Кайда гына яшәсә дә, татар халкы бердәмлеген, телен һәм мәдәниятен югалтмый. Ә иң мөһиме бер-берсенә рәхмәтле алар. Җир йөзендә иң беренче Флорида сабантуена бик зур рәхмәт дигәнегез. Гөлия Садыйкова, Шулпан Фатыйхова, Булат Фатыйхов, Татарлар, Майами, Америка. Безнең язмыш, тирән язмыш, гыйбрәт тулы. Бұрылмалы, сығылмалы аның юлы. Сайлаған юлыбыздан тайпылмы яшәргә язсын. Сау болығыз.